أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Cuma günlerimiz mübarek olsun. Allah subhanahu ve teala'ga etken har bir Muhammed senelerimiz erişsin. Etken salavat şerifelerimiz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruh şeriflerine erişirge nasip olsun. Allah Teala köngüllerimizni iman bilen bayıtsın, amellerimizni izgilik bilen. Allah'ın koşkanların ötep diğanlarından tıyılıp, dünyalıkta dünya bakıtına, ahirette ahiret bakıtlarına erişirge bizge Allah Teala nasip eylesin. Muhterem kardeşler, bugün inşallah sileşip getiririz ezrekkine itaat turunda. İtaat, yani Allah'ı Teala'ga itaat, anın usulları, gıйбadat kılu, şu yolda tırıшу, mine şundayrak bir meselege. Elhamdülillah, bizim Aşura günleri de ötüp gitti. Aşura günü bizning inde şerşembe günüydü. Kayber maglumatlarga qaraganda panjshanba günüydü. Kim Zulhijja ayının 29 gündən kildi deysen kişiге ol şerşembe idi, 30 gündən kildi degen kişiге ol panjshanba idi. Bilganibizçe Müslüman ayları 29 yoki 30 gün bularga mümkün ayının көрүнүү bilen beyli. Demek, indi hazır bizning şuşu yakın aradagına nindidir belgili bir günler andı yok. Şulay bir. Bir ay kim degende ay yarım bizning indi nindidir bayram günleri ketilmi hazır. Şunday bereketli günler kecheler ketilmi. Nişlerge soň şu vaqtda? İşlerge mi? Şulay bir dünyany qo'rg'ami? Azrak ahiratni chetga qo'yib turargami? Albatta, g'aybadat qilam degan kishiga bir vaqtda da g'aybadat bitmi. Qillarga tilagan kishiga. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ayta: "Ala adullukum ala abwabil khayr." Men sizga ko'rsatimmi izgilikning eshiklarini, yaxshilikning eshiklarini. Qalu na'am, ay dedilar sahabeler radhiyallohu anhum. Qala as-sawmu junnatun. Uraza ul qalqan dedi. Shit. Uraza ul qalqan. Нәрсәсен ул qalqan? Shit нәрсә дигәнне аңлата. Нәрсә өчен кирәк qalqan? Әгәр дә кешегә һөҗүм итсәләр, ул алдына qalqan куя. Кылыч куймый. Кылыч белән аңа ташлансалар, сугыш вакытында кылычка каршы qalqan куйганнар, кылыч түгел. Кылыч ул һөҗүм итәр өчен. Siz әйтерсез инде нишләп алай диерсез, шулай бит. Менә киноларда бит кылычка кылыч сугалар. Бу әкият. Әгәр дә кешенең калканы булса, шит ул кылычка кылыч сукмаган, ул шуны куйган калканны. Чөнки кылычка кылыч сукканда тимер кителә. Кылыч үзенең үткенлеген югалта. Тегедә югалта, син дә югалтасың. Шуңа күрә калкан кирәк һөҗүмнән сакланырга, кылычтан сакланырга. Һәм әлбәттә аның мәйданы күләме зуррак, сакланырга җиңелрәк. Демәк, ураза да безне саклый, мөхтәрәм кардәшләр. Ничек итеп сакланабыз? Дөньядан сакланабыз. Дөнья фитнәсеннән. Чөнки без сезгә әйткәнебез бар, шулай бит, сөйләгәнебез бар. Ураза кешенең нәфесен тыеп торучы әйбер. Ашамагач, ичмәгәч, якынлык кылмагач, без бу дөньяның рәхәтлеген тыймыйбыз. Без тыябыз иман, гыйбадат ләззәтен. Ураза тоткан кеше. Шуңа күрә без сакланабыз бу дөнья фитнәсеннән, дөньяның менә шушы безгә һөҗүменнән дип әйтик. Ләкин уразаны бозучы әйберләр бар. Ашау ичү турында сүз бармы? Рухи яктан уразаны бозучы әйбер бар. Нәрсә? Ул гыйбат. Әгәр дә кеше ураза тотып, ләкин гыйбат сөйләп бирсә, аның уразасының савабы калмый. Уразасы бозылмый. Тышкы яктан караганда, шәргы яктан, әмма аның уразасының савабы калмый. Демәк, мөхтәрәм кардәшләр, без хәзер нишли алабыз менә шушы көннәрдә? Шушы көннәрдә без әле ураза тота алабыз, шулай бит. Һәм әлбәттә инде ураза тоткан вакытта уразабыз бозылмасын өчен без инде гыйбат сөйләмәскә тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям дәвам итеп әйтә: "Вас-садақату бурхан." Садака ул дәлил. Нәрсәгә дәлил? Дәлил, мөхтәрәм кардәшләр, синең иманыңа дәлил. Садака. Ни өчен синең иманыңа дәлил? Чөнки иманы булган кеше генә садака бирә ала. Иманы булмаган кеше садака бирә алмый. Кичә сорау бирделәр. Бер хатын-кыз сорау бирә. Менә бар шундый кешеләр ди, алар кешегә рәхмәт әйтә белмиләр ди. Просто әйтә белмиләр, әйтәселәре килми.
рәхмәт әйтсә нәрсәләрдер кимегән кебек була. Ул теге тәртипсезлектән түгел, наданлыктан түгел. Алар әйтмиләр. Күренеп торган йөзенә чыккан. Ни өчен? Рәхмәт булсын, матур сүз булсын, яки садака булсын. Чөнки садака ул мөхтәрәм кардәшләр, матур сүз дә, елмаеп көлү дә садака шулай бит. Бу әйбер кеше белән бүлешергә кирәк бу әйберләрне. Ләкин әгәр дә кешенең максаты дөнья малын җыю булса, аның максаты дөнья малын җыю. Шушы малга табына ул. Аның максаты бу әйберне арттыру. Димәк, ул аны ничек кешегә бүлеп бирә алсын ди. Ул бит үзенең Алласын кешегә биргән була. Үзенең максатын кешегә биргән була, аны биреп булмый, алай. Дөньяга табынган кеше шуңа күрә бирә алмый, булай гына. Ә инде садака дәлил, димәк, синең иманың бар, синең максат дөнья түгел, мал җыю түгел, синең максат Аллаһның ризалыгы. Шуңа күрә булган әйберең белән бүлешеп, син Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын аласың. Садака ул мөхтәрәм кардәшләр дәлил булып тора ди. Без аны бәйрәм көннәре кирәк түгел безгә моның өчен, без аны һәр көнне эшли алабыз, мөхтәрәм кардәшләр. Ва қиямул абди фи җауфи ләйли ютфиу кулла хатиатин. Төнге намазлар кылның бөтен гынахларын бетерәләр ди. Төнге намаз, тәһаҗҗүд намазлары турында сүз бара. Тәһаҗҗүд намазлары, мөхтәрәм кардәшләр, ул 5 вакыт намаздан соң булган беренче адым. Аны инде мөэмин мөселман кешесе, үзен тәкъва дип санаган кеше тәһаҗҗүд намазларына басырга тиеш, төнге намазларга. Әлбәттә, без бик шат, 5 вакыт намазны үз вакытында укып бара алсак. Әмма тәһаҗҗүд намазында торып укысак, ул бик әйбәт булыр иде. Бу безнең инде рухи бер үсешебез булыр иде. Һәм шуңа омтылырга кирәк. Бер урында торырга ярамый. Бер урында торсаң, аска төшә башлыйсың. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, төнге намазларыбызны да үтәргә мөмкин. Моңа тагын әлеге дә баягы бәйрәм көннәре безгә кирәк түгел. Моны без һәр кичне эшли алабыз, һәм һәр кичне безгә, мөхтәрәм кардәшләр, гынахларыбыз гафу ителәчәк. Ястү намазыннан соң, иртәнге намазга кадәр шулай бит, безнең мәкрух дигән вакыт юк. Ләсә кайсы нәфил намазын укый алабыз. Бар мәкрух вакытлар нәфил намазы укылмый торган. Бу иртә белән таң аткач кояш чыкканчы. Бу кояш зениттә булган вакытта. Шулай бит, менә хәзерге вакытта әле генә кояш зениттә булганда нәфил намазлары укылмый. Һәм кояш байыр алдыннан икенде намазыннан соң. Бу вакытта нәфил намазлары укылмый. Ләкин төнге намаз, тәһаҗҗүд намазы, анда мәкрух вакыт юк. Ястү намазы укылгач, иртәнге намаз вакыты кергәнче, таң ата башлаганчы, син ни намаз телисең, шуны укый аласың. Нәфилме ул, казамы ул, шулай бит. Ни телисең, шуны укый аласың. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә бу мөмкинчелекне биреп тора. Мөхтәрәм кардәшләр, гыйбадат кылуның асылы өч әйбердә. Ягъни, шушы өч әйбер булса, гыйбадат кылырга була. Беренчесе курку. Әгәр дә кешенең куркуы булса, ул гынахтан тыела, һәм аңа гыйбадат кылырга җиңелрәк була. Ләкин кешенең куркуы булмаса, Алладан курыкмаса ул, монда инде гыйбадат кылырга аңа авыр булачак. Нәрсәгә ул гыйбадат кылсын ди? Тәмухтан курыкмаса, Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан курыкмаса. Икенче әйбер ул өмет. Кешенең өмете булмаса, шулай кеше гыйбадат кылмый. Ни өчен? Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең бирәсе савабына өметләнми. Рәхмәтенә өметләнми. Өметен югалтка. Мин гынахлы инде дә биттем инде, миңа шу, мин тәмухта инде дип йөри шулай дип. Һәм өченчесе ди, мөхтәрәм кардәшләр, бу галимнәр сүзе, бу хәдис түгел. Бу галимнәр сүзе яратуда ди. Әгәр дә кешенең яратуы булса, Аллаһ Тәгаләне ярату. Аның иманы артырды, иманы үсәрде. Әгәр ярату булмаса, кешенең иманы да, мөхтәрәм кардәшләр, үсми, шул бер урында кала бирә. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, гынахның да асылы өч әйбердә, нигезе өч әйбердә. Шушы өч әйбере булган кеше гынах кыла ди. Беренчесе нәрсә? Тәкәбберлек. Кешенең тәкәбберлеге булса, кеше гынах кылачак. Чөнки тәкәбберлек ул безгә беренчедән хаталарыбызны сөйләтергә ирек бирми. Мәсәлән, безгә килә дә бер кеше әйтә: "Кардәш, булай эшләргә ярамый. Булай дөрес түгел" ди. Син нәрсә дисең? "Иретмә мине" дисең. Кем соң син дисең? Бу тәкәбберлек. Тәкәбберлек бар икән, син хатаңны төзәтә алмыйсың үзеңне. Шулай ук тәкәбберлек булса, мөхтәрәм кардәшләр, син үзеңне кешеләрне яхшырак дип уйлыйсың бит инде.
һәм син инде әлбәттә үз хаталарыңны бу очракта күрмисең. Һәм ул сиңа тәкәбберлек гөнаһ кылырга киләчәктә ярдәм итәчәк. Беренче тәкәбберлек белән гөнаһ кылган зат ул Иблис. Иблис Аллаһ Тәгалә аңа әйтә: "Нишләп син сәҗдә кылмадың?" ди. Хатасын күрсәтә Иблискә. Иблис нәрсә ди? Ой, гафу ит, ялгыш диме? Юк. Иблис әйтә: "Дәлил." Дәлил ди. Нинди дәлил? Сәҗдә кылмаганына Иблис әйтә: "Мин уттан яратылган, ул балчыктан яратылган. Ут балчыктан әйбәтрәк. Шуңа күрә синең сәҗдә кылырга кушуың дөрес түгел." Дәлил. Иблис дәлил китерде. Шулай бит. Аллаһ Тәгаләнең дәлилен кабул иттеме? Юк, чөнки бу дәлил урынсыз. Бу дәлил мәгънәсез. Аллаһ Тәгаләнең әмере синең акылыңның кушкан дәлилеңнән өстенрәк тора. Икенче ди, мөхтәрәм кардәшләр, гөнаһка нәрсә этәре? Саранлык. Саран булса кеше гөнаһка керә. Саранлык безгә урларга этәрә, шулай бит инде. Кешегә ярдәм итмәскә, садака бирмәскә этәрә. Хылкыбызны боза безнең. Беренче саранлык белән гөнаһны кем кылды? Адәм алейһиссалам. Ни өчен саранлык белән кылды? Чөнки шайтан аңа килеп әйтте: "Әгәр син шушы агачның җимешен ашасаң, син җәннәттә мәңге каласың", диде. Саранланды. Адәм алейһиссалам җәннәттә мәңге каласы килде. Шушы вакытлыча гына каласы килмәде җәннәттә. Ул сүз дөрес түгел иде. Шулай дип уйлады ул. Алдады шайтан, ләкин саранлыгы сәбәпле җәннәттә булган вакыт җитми, тагын күбрәк кирәк дип уйлады Адәм алейһиссалам. Һәм шушы җимешне ашады. Ләкин ул үзенең хатасыннан тәүбә итте. Өченче гөнаһка этәрә торган хис ул көнчелек. Көнләшсәң, кеше гөнаһ кыла, шулай. Сәлән кеше әйберен күреп, көнләшәсең дә, ул әйбернең юкка чыгуын телисең, ул әйбергә зыян китерәсең. Шушы кешегә зыян китерәсең, аның турында начар сүз таратасың как минимум. Мәсәлән, күрдең, машина алган бер кеше. Сиңа килеп сорыйлар: "Аны күрдеңме, теге Land Cruiser алган? 300. 200 түгел хәзер, шулай, 300. Доплар белән 10 миллион тора. Карадым инде уже. Барып килдем. Әз генә җитми. Шулай, 9 миллион 500 мең генә җитми. Иншаллах. Тырышабыз, Алла бирсен. Менә ди, фәлән кеше 300 алган ди. Нәрсә ди? Көнләшәсең бит аның алганына. Үз акчасын алмады ул аны. Белмисең син аны, шулай. Ләкин көнчелегең сиңа шулай ди. Үз акчасын алмады ул аны. Эшләп алып булмый аны. Ничек алды? Сам догадайся, шулай. Үзең беләсең инде. Менә шулай, мөхтәрәм кардәшләр, көнчелек гайбәт, бохтанга һәм башка гөнаһларга юл куя. Ул гына түгел, кеше үтерүгә. Беренче көнчелектән гөнаһны кем кылды? Хабил кылды. Ул үзенең бер туганын, Хабилне, үтерде, көнләшү сәбәпле. Менә шуңа күрә бөтен гөнаһның нигезендә гадәттә ята шушы өч хис: тәкәбберлек, саранлык һәм көнчелек. Димәк, гөнаһлар белән көрәшәсең килсә, шушы өч хис белән көрәшергә кирәк. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ман ахласа al-ibadata lillahi ta'ala 40 yawman zaharat yanabi' al-hikmati min qalbihi 'ala lisanihi." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Кем 40 көн буе ихлас гыйбадат кылса ди, хикмәт чишмәсе аның йөрәгеннән теленә күчәчәк." 40 көн буе ихлас гыйбадат кылсаң, бары тик Аллаһ ризалыгы өчен генә. Нишлисең? Син хикмәт кенә сөйләшә башлыйсың. Мудрец буласың. Хикмәт иясе буласың. Әгәр 40 көн рәттән гыйбадат кылсаң, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай. Без бит бөтенебез дә хикмәт иясе буласы килә, шулай. Әллә инде хикмәтле сүзләр генә сөйләшеп йөрисе килә безнең. Аның өчен нәрсә кирәк? Аның өчен мөмкин эшләргә, авыр түгел. Аның өчен 40 көн ихлас гыйбадат кылды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Моңа бәйрәм көннәре кирәк түгел, без моны эшли алабыз, мөхтәрәм кардәшләр.
Muhtaram kardeşler, Ömer radıyallahu anhu aytı. Seni hesap kılganчы үзеңне hesap kıldı. Yani Allahu Teala seni hesap kılganчы hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Seni hesap kılganчы үзеңне hesap kıl, үзеңгә бәя бир син кем. Һәр беребез дә үзебезгә бәя бирә белергә тиеш. Үзебезнең гынахларыбызга, үзебезнең кылган гамәлләребезгә. Бездә әйтәләр, исерек айнымасын, хәерче байымасын диләр. Кай вакытта 2 көн намаз укыйбыз да, әллә кем булабыз без. Намазга басканыбызга 2 көн шулай бит. Без инде кешеләрне тәнкыйтли башлыйбыз. Бу надан, бу җаһил, бу кафир, бу тегесе, бу монсы. 2 көн намаз укыйбыз. Әле 5 көн укыса нәрсә була? Страшно, фәрештәгә әйләнә шулай бит. Шуңа күрә үзеңгә бәя бир әзрәк. Бу үзеңне тотып торырга ярдәм итә. Һәр беребезнең гынахы бар. Әгәр дә һәр беребез дә хәзер теге кинодагы шикелле теге түгәрәккә утырып гынахларыбызны сөйли башласак, клуб бар бит, анонимных алкоголиков, клуб анонимных грешников. Утырып сөйли башласак шулай бит. Без шаккатабыз бер-беребезнең кылган гынахына. Һәр беребезнең бар, мөхтәрәм кардәшләр. Ләкин син аны үзеңгә искә төшереп торырга тиеш. Аллаһы Тәгалә гафу итсен өчен. Тагын күбрәк изгелекләр кылыр өчен, шушы гынахлар бетер өчен. Һәм әлбәттә инде тәкәбберләнмәс өчен, үзеңне башкалардан яхшы итеп санамас өчен. Шуңа күрә әйтелгән сүзләр, үзегезне хисап кылыгыз, сезне хисап кылганчы диелә. Моның өчен дә безгә, мөхтәрәм кардәшләр, бәйрәм көннәре кирәкми. Һәр көнне без моны эшләргә тиешбез. Һәр көнне яклар алдыннан син үзеңгә бәя бирергә тиеш, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шулай итеп, әле безнең хезмәт итерлек, эшләребез бик күп. Һәм әгәр дә без шушы асыллар, әйберләр өстендә эшләсәк, иншааллаһ безнең гамәлләребез дә чистара бара. Һәм инде әлбәттә изге гамәлләребез арта барыр. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, русча сөйләшеп китик. Аъузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о понятиях покорности Аллаху и то, что помогает в этой покорности. К сожалению, очень часто хазраты или ученые не могут дать нам ответ. Они знают хадисы и аяты. Но аяты и хадисы надо понимать, извлечь из них мудрость и разжевать и наглядно объяснить человеку. Вы скажете, неужели пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям не ясно объяснял? Рядом с ним были сахабы-сподвижники, это лучшие люди на земле. До их уровня нам еще далеко. И поэтому некоторые вещи, даже если мы слышим, не понимаем. Даже если понимаем, применить в жизни мы не можем, мы не применяем. Я часто говорил, и сейчас говорю, что кто-то из нас может знать гораздо больше аятов и хадисов, чем какой-нибудь сподвижник. Были сподвижники, которые умерли, но не читали намаз. Вы скажете, кто это такие? Это сподвижники, которые умерли до того, как была вменена обязанность пятикратный намаз. Или сподвижники, которые вот сейчас уверовали, пошли на джихад и умерли там. И не успели прочитать намаз. Или сподвижники, например, которые уверовали, через год умерли. Сколько они намазов читали? 5 намазов в день. 365 дней, всего лишь 1 год они читали. А у нас уже многие по 10 лет намаз читают. И он скажет, я в 10 раз лучше сахаба, получается, что ли? Потому что он 10 раз больше него намаз читал? Конечно же нет, дорогие друзья. Поэтому подчас, даже зная какие-то аяты или хадисы, мы не можем их применять в жизни. Поэтому ученые иногда нам разжевывают. Или же могут собрать много хадисов и из них сделать вывод и преподнести нам уже готовые блюда. И вот ученые сказали, 3 человека в своих сердцах выращивают гнев, делают себя проклятыми и рушат то, что построили.
3 человека. Кто это? Первый человек – это человек, который занимается обвинением людей. Чтобы быть покорным Аллаху Субханаху ва Тааля и чтобы правильно поклоняться, мы не должны быть проклятыми. Мы не должны выращивать гнев у себя в сердце. Любое поклонение, которое мы делаем, что должно? Должно оказывать на нас благотворное влияние. С каждым поклонением мы должны расцветать, как цветок. С каждым поклонением. Но почему этого не происходит? Почему иногда люди читают намаз, а происходит наоборот деградация? Происходит грубость, отторжение. Почему? Почему вот иногда, вот сегодня, например, когда говорят мусульмане, первое, что приходит на ум, это 3 вещи. Какие? ИГИЛ, Аль-Каида и Талибан. Страшно? Что нам приходит? Больше ничего не приходит нам на ум, правильно? Когда говорят Запад, чем это ассоциируется? Почти всегда. Цивилизация, технологии, развитие, свобода. А почему так происходит? Почему мусульманин на Западе чувствует себя свободнее, чем рядом с мусульманами? Почему мусульмане бегут от мусульман? Конечно, в этом есть доля и пропаганды западной. Но есть вина и мусульман самих. Почему поклонение, которое они совершают ради довольства Аллаха, не так благотворно на них влияют? Почему с мусульманином не так комфортно порой, как, например, с немусульманином? Поэтому бывают определенные проблемы. Первая – это проблема – человек, который занимается обвинением людей. То есть, если ты занимаешься обвинением людей, ты на себя призываешь проклятие и гнев. У тебя гнев только растет. Очень часто мусульмане этим занимаются. Обвиняют кого-то. Он тот, он того, вот этого, вот этого. Правила в шариате прописаны не для того, чтобы мы кого-то обвиняли, а чтобы себя исправляли. Вот ты узнал 3 пункта, которые делают человека кафиром. Что ты делаешь? Ты берешь эти пункты и сразу сидишь так. У Абдрахмана есть эти пункты? Абдрахмана нет. Ага, хороший. Так, у Альберта есть? А у Альберта есть. Ага. Нет, это не для этого. Это для того, чтобы ты у себя посмотрел, есть ли у тебя эти пункты. Если нет, скажи «Альхамдулилля». Если есть, исправляй. Мы сейчас пользуемся вот этими вещами, как списком Геббельса, чтобы кого-то отправить в ад. Не надо обвинять людей. Особенно мусульман. Это для нас самих. Поэтому, кто обвиняет людей, они, конечно, им тяжело. А они делают себя проклятыми. Второй, кто делает себя таким, человек, который восхищается самим собой. Мы не должны быть довольны самим собой. Что бы мы ни делали, мы должны говорить, это мало. Поэтому мы знаем очень много и сподвижников, и табиинов, и больших ученых, которые всегда говорили о себе не очень хорошо. Но это не значит, что они были плохими людьми. Это значит, что они не были довольны своими хорошими делами. Они постоянно их увеличивали. Поэтому восхищаться самим собой – это не очень хорошо. И третье – человек, который совершает деяния ради рия, ради показухи, ради того, чтобы видел кто-то другой. Как это проявляется? Мы с вами уже очень часто об этом говорили. Если твое поклонение в мечети и в дома отличаются, значит у тебя есть рия, показуха. Если ты в мечети читаешь длинные аяты, дома короткие. В мечети ты одет красиво, дома читаешь в трусах. Условно говоря. Условно говоря. Да? Значит, есть различия.
Если ты в мечети делаешь зикр, дома не делаешь. В мечети, пока все видят, читаешь Коран, дома не читаешь. Значит, у тебя есть рия. Ты что-то делаешь, чтобы тебя видели, похвалили. Это и есть, дорогие друзья. Поэтому этот человек, у этого человека тоже проблемы самим собой. У него будет гнев, на нем будет проклятие. И 3 человека взращивают в своем сердце любовь и наследуют для себя степень и силу среди обитателей небес. То есть это хорошие люди. 3 человека. Кто это? У кого есть благонравие. У кого есть благонравие. Это хулк, ахляк, хороший у него. Второе – совершающее деяние ради Аллаха. Кто ради Аллаха только совершает деяние, у него нет других намерений. Он ни от кого не ждет ни спасибо, ни благодарности, ни похвалы. Он просто совершает деяние ради Аллаха. Его не надо куда-то звать на хорошие дела, он сам приходит. Его не надо уговаривать, потому что он ради Аллаха это делает. Это человек, который ищет место, где можно совершить саваб, а не который ноет, когда его просишь о каком-то благодеянии. И третье – снисходительный, скромный человек. То есть человек, который умеет прощать, который не смотрит на тебя свысока, который скромный, то есть не высокомерный, не хвалится. Иногда так делают нам совет, что хочется этого человека ударить. Почему? Потому что дают совет таким образом, образно выражаясь. Ты чмо. Я вот так сказал, ты должен так делать. Вот для того, кто слышит совет, это именно таким образом слышится. И поэтому иногда, когда человеку даешь совет, ты удивляешься, почему он не принимает мой совет. А потому что ты его даешь неправильно. Ты вот так говоришь ему, свысока. Ты никто, а я есть истина. Вот я тебе говорю, значит, так и должно быть. И, конечно, у того человека просыпается агрессия в сердце. Поэтому скромность и снисходительность помогают снискать любовь со стороны даже врага. Даже врага. Дорогие друзья, мы должны ценить то, что у нас есть. Сейчас, альхамдулилля, есть время для поклонения или хороших дел. В будущем его может не быть. По этому поводу пророк, саллаллаху алейхи сказал: «Игтаним хамсан кабля хамсин». Это очень известный хадис. Цени 5 до 5. То есть цени 5 вещей до того, как придут 5 других вещей. Шабабика кабля харамик. Цени свою молодость, пока не придет старость. Кто из нас ценит свою молодость? Да никто. Кто в своей молодости зарабатывает что-то для ахирата? Никто. Наша молодость для этого мира. Мы берем знания, развиваемся, все для того, чтобы зарабатывать. Кто в своей молодости посвятил свою жизнь какому-то религиозному образованию? Даже час в неделю кто посвящает просвещению? Кто просвещается хотя бы час? Но из-за нужды вот они приходят в мечеть. Если бы это не было фарзом, в пятницу сюда никто бы не пришел. Вы скажете, ты слишком громкие слова. Если бы пятничный намаз не был фарзом, никто бы не пришел. 5 человек пришли бы. Откуда такие данные? Где далиль? Да? Брат, далиль. Очень просто. На утренний намаз сколько человек ходит? На иша намаз сколько человек ходит в мечеть? Столько же, сколько в пятницу? Нет, конечно. Потому что это же не фарз. Аллах Тааля же в печать не ставит сердце, если ты пропустил 3 утренних джамагатом, да? Или 3 иша с джамагатом. Поэтому, дорогие друзья, в молодости надо ценить свою молодость и посвящать зарабатыванию ахирата. Васыхатыка кабля сакамик, цени свое здоровье до болезни.
Альхамдулилля, сейчас вот как раз такое время, болезнь, да, ходит такая страшная, коронавирус. Убивает некоторых людей даже, некоторые остаются больными. Вот один человек говорит, у меня, говорит, после коронавируса нога отказала. Представляете? Такие тоже последствия бывают. Ты же эту ногу же ты никогда не ценил, когда был здоров. Ты же не говорил, альхамдулилля, у меня ноги здоровые. Только когда они отказывают, ты начинаешь это чувствовать. Один бабай пришел в больницу и говорит, доктор, у меня, говорит, болит левая нога. Доктор говорит, вам сколько лет? 80 лет. Ну, если, говорит, вам 80 лет, вашим ногам тоже 80 лет, а не должна болеть, говорит, нога. Это нормально, говорит, 80 лет, когда болит нога, это, говорит, нормально. Но ведь, говорит, моей правой ноге тоже 80, она же не болит, говорит. Когда у нас ничего не болит, мы это не ценим. Когда начинают болеть, конечно же, мы теряем и переживаем. Пока ты здоров, цени. А что мы можем сделать, пока мы здоровы? Опять-таки, зарабатывать для ахирата мы можем. Вагинака кабля факрик. Цени свое богатство до бедности. Сколько ребят, у которых была возможность поехать в хадж, были деньги, не поехали. Думали они, что они всегда будут богатыми. Все. И хадж закрыт, и этих денег нет. Пандемия, кризис, все. Почему ты тогда этого не сделал? Потому что ты не ценил это богатство. Когда была возможность? Когда была возможность построить мечеть, например. Ты кирпича не дал. Сейчас очень хочешь дать, но нет уже этих возможностей. Вафарарика кабля шуглик. Цени свободное время, пока ты не нагружен делами. Если у тебя есть свободное время, цени это. Не лежи, а используй для ахирата. Потому что когда тебя нагрузит жизнь проблемами, когда ты начнешь работать, искать деньги, что-то стараться постоянно, да, то у тебя ты захочешь намаз прочитать, но времени не будет. Пока есть, ты цени это. Вахаятика кабля маутик. Цени свою смерть, свою жизнь до смерти, пока не наступила смерть. Все, о чем жалеют мертвые люди сейчас, которые живут там, лежат, да, они говорят, если бы я был живой, я бы ля иляха илля сказал, я бы 2 рекагата намаз почитал. Это все, о чем они мечтают. Они не мечтают о Мальдивах, они не мечтают о вкусной еде, о красивых женщинах. Они говорят, я бы прочитал намаз, я бы зикр делал, я бы хорошие дела делал. Поэтому пока мы живы, у нас есть такая возможность, дорогие друзья, делать вот эти хорошие вещи. И, альхамдулилля, это есть у нас. И хочется еще одну мудрость такую прочитать. Если человек после 4 вещей не увеличит благодеяние, то есть не будет делать больше хороших дел, это признак того, что у него эти благодеяния не принялись. Есть 4 вещи, да, поклонение человек делает. Если после них он хорошие дела делать не будет, то есть не поменяется в лучшую сторону, это признак того, что эти поклонения у него не принялись. Первое. После войны. То есть он участвовал в священной войне какой-то. Но после этого он пришел живым, но после этого он не стал хорошим. Лучше не стал. Значит, у него этот поход не принялся. Второе. Ураза. Человек держал уразу. Иногда есть люди, которые целый Рамазан держат, потом во все тяжкие пускаются. То есть, если после уразы ты не стал лучше, не стал делать больше хороших дел, то, значит, ураза у тебя не принялась. Это признак. Это не гарантия, но это признак. Третье. После хаджа, если ты не стал делать больше хороших дел, значит, хадж у тебя не принялся. Это признак этого. И после болезни. Если ты после болезни, после того, как выздоровел, не стал делать больше таких хороших дел, вот после, например, да, тех же болезней, коронавирус там и так далее, значит, твоя болезнь была впустую, ты саваб не получил. Не оценил ты здоровье, которое у тебя было. Один человек, я часто в маджлисах иногда, когда рассказываю вагаз, что вот иногда люди приходят в религию там после каких-то испытаний, болезней и так далее. Одна женщина мне говорит, у меня, говорит, был инсульт,
и у меня, говорит, ничего не поменялось. Вот как я жила, говорит, так и живу. Платок не ношу, намаз читаю, мне, говорит, все равно. Вы, говорит, врете. Она мне говорит, что люди не меняются после болезни. Я говорю, то, что вы говорите, это наоборот вам хуже делает. Вы стояли на пороге, так скажем, да, смерти, могли умереть, а это на вас никак не подействовало. Значит, второй раз, когда инсульт будет, вы либо умрете, либо обездвижитесь. Раз вы никаких уроков не извлекли, значит, Аллах Тааля уже второго шанса вам не даст. Вот есть такие люди, которые после болезни не меняются. Есть люди, которые стояли, у них онкология была, им сказали, вы умрете, но они выздоровели. Они продолжают пить, грешить, живут по свое удовольствие. То есть им от этой болезни саваба не будет. Они ничего не извлекли. Вот поэтому, естественно, после каждого поклонения, это не только эти поклонения, после каждого поклонения мы должны меняться в лучшую сторону. И тогда это признак того, что у нас эти поклонения принялись. واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم سميع الدعاء